أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم جماعات. Біздің кеше Қазан Милли мәдени өзегінде мәғлүмат қырында ислам исемлі секция ішін алып барған еді. Һәм әйтергә кирәк, ол секция делегатлар арасында зор қызықсыну уятты, чөнки залда эшне башлаган вакытта 200-ге хәтле халык утыра иде. Күпчелек делегатлар регионнарда Татарстан яңа гасыр телеканалының дини тапшыруларының вакыты уңайсыз булуын ассызыклады. Біздің секцияда Татарстан яңа гасыр жетекчі урынбасары Миләүшә Ләбип кызы Айтугановның булуы бездә инде менә бу мәсьәлә уңай хәл ителер дигән өмет уятты. Мәгълүмати кырында төп проблемаларга килгәндә алар түбәндәге татар телле мусульман ресурсларын барлау, мусульман сайтларында татар факторын көчәйтү, дини нәзарәтләрнең информацион ресурсларын булдыру мәсьәләсе һәм иң аянычлысы бәлки шунысы мусульман сайтлары арасындагы көрәш. Мин әйтергән көрәш кенә түгел, ул хәтта дошманлашу дип тә бәяләнергә бик лаек. Мөхтәрәм җәмәгать, быел үзенчәлекле ел, чөнки менә август айында безнең инде татар-башкорт дөньясындагы бердәм дини нәзарәт дезинтеграцияләүгә 20 ел тула. Башта менә бу дезинтеграция булганнан соң сез хәтерлисез, бөтенебез хәтерлибез, үзара дошманлашу субъектив, шәхси плоскостьта барган иде, ул характер инде аерым шәхесләр арасында хурлашу, түбәнсетү аркылы күзәтелгән иде. Аннары исә менә бу дошманлык ниндидер идеологик нигезләре чалымнары күренде, вахаби һәм башка агымнар күренде. Кызганыч, ул сүз ярлыклар жупил кебегендә дә кулланылды. Кешене нахакка гаепләргә, түбәнсетергә һәм башка. Ну, агымнарның ниндидер объектив bir platforması var. Bu agımlar реально бар бит инде ул арабызда. Хәзерге вакытта, менә шундый елларда, альхамдулилlah дип әйтәбез, шул җәһәттәге дошманлык кискен булудан туктый башлады минемчә. Тынычлана башлаган идек. Ләкин гаҗәпкә каршы, менә карагыз, хәзер алдыбызда, менә бу соңгы ел үткән форумнан булган мөддәттә яңа этап чалымлана. Хәзер яңа ярлыклар, уйлаучылар күренә башлады. Жупиллар уже әзер кесәләрендә, алар чыгарып менә кыйнарга әзер булып торалар. Ул биредә дә ишетелде инде. Менә мин сездә ишеттем, мин дә ишеттем. Кадимче, җәдидче сүзләре хәзер чыкты. Алар да гаепләү, кыйнау инструменты буларак яңгырый. Шулай бит инде. Бит аның гомумән нигезе юк. Ну, нинди син, мин нинди җәдидче кадимче, сез уйлашыйк демәгә. Менә ул вахаби ярлыгы кебек дөрләмәсен вакытта, менә бу әле бүрләнеп килгән вакытта, минемчә бөтенебезгә менә бу очрашудан файдаланып, акыллы фикергә килергә, андый бүрләнеп килергән яңа ярлыклар куюны булдырмаска. Әлбәттә, арабызда дини нәзарәтләр күп. Хәзрәтләребез күп, менә биредә дә 1000 кеше булып без килдек. Урын, дәрәҗә өчен конкуренция булу табигый. Ул бөтен кешелек җәмгыятьләрдә конкуренция бар һәм булачак та. Әмма менә шул конкуренцияны, минемчә, әйдәгез сөйләшик, ярлыклар, ясалма шундый гаепләүләр белән пәрдәләмәскә. Тугры эшләргә кирәк, эшебез бергәлекне саклыйк. Хәерле эшләр, гамәлләр бәрабәрендә үзара ярышыйк, хурлашу юлы белән түгел. Инде конкрет, менә безнең сөйләшү секцияда конкрет тәкъдимнәр дә яңгырады. Чөнки чыгышлар арасында төп тема ишетелде. Менә бу традицион мөфтиләребез, имамнарыбыз, ну, искәрмәләр әлбәттә бар, интернет кырына, менә живой журнал, блоглар алып барырга әз игътибар бирә.
Әбит білесіз ме, қазір қойбір блогерлар, мәселен, жүздеген мен оларның оқушылары бар. Ол бетінде любой газетадан, любой интернет изданиядан да оларға еруші бар. А біз де шыны іште аламыз бетіне қойса. Біз бетінде имамдар болғаш, халық алдыда тұрамыз. Біз оларны ертерге тиіш. Қойбір әулеріміз бұл тұрында ішли, әмі қызғаныш ки, хәтта сол муфтиятларының интернет сайтлары болмауы. Енді ғұммен заманауилыққа тұру келмей, оны біз оңларға тиежбіз, чүнки сайтсыз болу зор ішчәнлігімізді күләгеде қалдыра. Халық аларны білмей. Шының үшін енді міне бұл тағдимлерге келгенде, һәр діния нәзареті татар тілінде ішлеген мәғлүмати ресурсларын бұлдырға тиеш, егеректі сайтларының, газетларының һәм башқалары. Яңа ашалаша Татарстан Яңа ғасыр планета деген каналында ислам диніне, дини идарәлі ішчәнлігіне махсус тапшырулар ұйыштыруға, Россия төбәкләрендәге дини идарәләрнең мәгълүматларын тиздән уш эшчәнлеген башлап җибәрсәк, татар иле порталына урнаштырырга, федераль атна вакыйгалары газетасында, чыгып килүче газетасында дини сәхифәсен киңәйтергә, мультимедиа тармагын, видео, аудио, электрон дини әдәбият кебекләрне киңрәк үстерергә, социаль челтәләрдә күпкырлы эшчәнлек алып барырга, үзебезнең эшчәнлекне инде дини тарихи мирасны кулланып киңрәк файда итәргә, аннары инде дини, иҗтимагый, сәяси татар телле газетасын булдырырга, һәм менә бу мәгълүмат кырында эшчәнлекте мәгәр кирилл хәрефләре белән генә түгел, латиница һәм гарәп хәрефләрен кулланып да татар телендә махсус урын бирелгән. Инде киләчәктә бәлкем махсус ислам телеканалында эшләргә, бәлкем аны интернеттан башлап җибәрергә дә була. Һәм соңгысы, менә бу мәгълүмат чараларында дин әһелләре чыкканда араларыннан инде югары квалификацияле, билимле, мәзһәб үзлегеннән хакыйкатьне ачып бирерлек рәвешендә кулланырга. Менә шундый секция булды. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.